Күрүлмән дип, шуны өстәп әйтәсем килә. Иң мөһиме илһам, күңел күтәренкелеге һәм әлбәттә иҗади рухтан беркайчан да безне ташламасын. Һәм инде әлбәттә менә шушы өч фактор безгә һәрвакыт ярдәмгә килсен. Шулай бит. Инде һәрберебез дә бу тормышта матурлыкка омтылып, һәм инде матурлык артыннан куып яшибез. Аллаһка шөкер, менә шушы безнең күңелебездән, кәефләребездән китмәсен. Bir günde uğramda әтисе белән бер малай кайтып баралар Уфадан. Шуннан инде әтисе тиңгәргә әкрен генә ноток сөйли. Улым, әгәр дә мине ширинне 5 лирага генә бетерсәң, мин сиңа компьютер алып бирәм ди. Хәзер малай аптырап калды. Әти, әгәр дә мошаррaf билгеләргә бетерсәң нәрсә була ди. Алай булса, мин сиңа фортепиано алып бирәм ди. Шулай итеп, баланың әлбәттә, күңелен төшерергә ярыймы? Юк, ярамый. Иҗатка омтылыш һәрвакыт булырга тиеш. Иҗатка омтылыш һәрвакыт булсын. Һәм әлбәттә, иҗади баланы, талантлы баланы шушындый мәдәният йортларында, сәнгать уку йортларында, музыкаль мәктәпләрдә, ясыдан, садиктан һәрвакыт аңарга ярдәм бирерлек аның укымышлы тәрбиячеләре булырга тиеш. Һәм алар бүген сезнең арагызда бик күп. Культура өчен җанын, тәнен биреп эшли торган кешеләр бүген залда утыралар. Барыгызны да чын күңелдән бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәм. Сезнең рухыгыз көчле. Рухыгыз сынмасын. Бергә булыйк. Ә бүген мин сезгә үземнең җырларым белән кушылып китәм.